Берәүнең генә назлы яры, тик берәүнең генә иркәсе, һәм минем дә шул берәүне генә килә гел бәхетле итәсем. Берәүләрнең бәлки газабыдыр, берәүнең мин бәлки сагышы, шуны беләм, тик берәүнең шул бу дөньяда иң зур табышы. Мин берәүнең генә мәхәббәте, тик берәүнең генә сөйгәне, бәхет өчен җитә шул берәүнең мин яратам сине дигәне. Мин берәүнең генә мәхәббәте, тик берәүнең генә сөйгәне, бәхет өчен җитә шул берәүнең мин яратам сине дигәне. Мезгілі, ул минем сүнәс кояшым.